Ренат, шешеңе рәтләп куясыңмы? Хәзер килеп җитә бит инде кунагыбыз. Коллега, бүген шешемне рәтләсәм дә, рәтләмәсәм дә, матур галстук таксам да, такмасам да, нинди генә кыйммәтле кәшем кисәм дә, кимәсәм дә, мондый кунак барында миңа берәү дә игътибар итмәячәк. Инде көчемне юкка сарыф итәргә күнекмәгән мин дөресен әйткәндә. Мине дә юкка бизәнем дип әйтәсең киләме әллә? Юк инде, менә сорауларны юкка әзерләдеп микәнләр дип әйтәм. Чөнки инде бүген кунагыбыз студиябызга килеп елмаеп кына утырса да, Татарстанның түгел, бөтен Рәсәйнең апалары, кызлары, әбиләре, шәбиләре, әниләре канәгать булып утырачаклар телевизор каршында. Юк, белмим, беләсеңме, бүген бит безнең генә сораулар түгел, тамашачыларныкы да байтак. Нинди генә сораулар юганда белсә. Менә монысы инде кызык. Әйдә, башлык булмаса. Хәерле сәгатә. Киттек. Сәлам дуслар. Эфирда кунак бит шоу һәм сезнең белән кабаттан Венера Аитова. Һәм Ренат Галәскәр. Бүген кунагыбыз татар шоу бизнесына аҗагандай килеп кереп, үзенең фанатлар армиясын булдырып, безнең эстрадабызга яңа сулыш бирергә өлгергән җегетебез. Күпләр аны татарның бибере дип тә атыйлар, кызлар. Күп санлы сезнең сорауларыгыз буенча Марат Яруллин үзе. Сәламнар. Марат, чын күңелдән студиябызда сәламлибез сине. Бик шатбыз сине күрергә. Беренчедән әлбәттә сорап китәсе килә, Марат, үзең син әлеге чагыштыруга ничек карыйсың? Еш ишетәсең аның турында һәм әлеге кешегә аның иҗатына
карашың инде? Yok ишеткәнем бар, мен андай фикерләрне, андай сүзләрне теге. Андай җырчыны ишеткәнең бар? Андай җырчыны ишеткәнем бар, Джастин Биберга да ошаталар, Егор Кридка да төрле инде теге үзем турында фикерләр ишеткәнем бар. Джастин Биберны беләмен, Егор Кридны да алар безнең күрше авылдан барысы да. Әбиләре шул авылдан. Без туганнар, шуңа күрә ошаганбыз. Ну, дөресен әйткәндә, чынлап та ишеткәнем бар. Ике артистның да иҗатын яратам. Иң беренчедән Джастин Биберны. Сорап китимер алайсак, кайсы артистларны күбрәк яраттың уйсың һәм инде синең плейлистыңда нинди артистларның җырлары күбрәк уйный? Топ 5 җырчы синең исемлектәге. Джастин Бибер, Майкл Джексон, Салават Фәтхетдинов, Ринат Рахматуллин, Илмира Нагимова. Әйбәт. Соңгы икесе Көчле булды бу, көчле булды бу. Килеп керде. Тегеләр яңа дип әйтмәкче идем, ләкин тыелып калдым. Рәхмәт бизо. Карал Марат, менә Көнбатыштан килгән андый музыканы бик четерекле кабул итәләр. Моңы юк дип тә әйтәләр, әмма ничек уйлыйсың, ни Минем өчен? турында моңы юк дип Юк, әйтәләр. Көнбатыштан килгән шундый музыкага дип әйтик инде. Син ничек уйлыйсың, ни өчен синең иҗатыңа карата бу киртәләр секунд эчендә җимерелде? Ни өчен аны бик җиңел кабул иттеләр? Мин тырышамын ничегрәк. Моңны да калдырырга, татар җырлавын да калдырырга. Но мәсәлән, аранжировкага килгәндә, звучаниегә килгәндә, современный звуклар, инструментлар, аларны теге ничектер яңартып эшләргә. Заманчалатып, чынлап та шуңа күрә бәлки теге заманчалык та кала, һәм теге татар әйтик моң да кала, җырлау да татарча кала. Син татарча да, русча да җырлар чыгарасың. Әлегә кадәр барысы да хит булып барадыр шикелле миңа, әйме? Хит формуласы бармы синең өчен? Син ничек сизәсең, шулай чыгарасыңмы җырларны? Әллә инде халыкка нинди җырлар кирәк, шуны күздә тотып иҗат итәсеңме? Юк, иң беренчедән минем теге сизгәнсездер инде. Иң күп җырлар алар барысы да мәхәббәткә багышланган. Чөнки минем теге әйтик, юк, минем төрле аудиториям. Но иң күбе ансы бүгенге көнне молодежь. Шуңа күрә теге әйтик, яшь вакыт бит ул. Яшь вакыттан нәрсә ул? Мәхәббәт, теге ничектер. Ну, иң күбесе шул бит. Хисләр. Шуңа күрә без шул темага басым ясарга тырышабыз. Җырның теге хит булуын аны белеп булмый. Иҗат ул шундый әйбер, аны яратмыйча булмый. Аны яратып кына эшләп була, яратып кына эшләгәч, ниндидер результаты була. Хит дигәннән хитны тамашачы кабул итсә генә ул хит була. Буламы син шулай, мәсәлән, син бу җырны уйламыйсың, шул кадәр хитка да ошамаган кебек. Тамашачы шул кадәр ярата, икенчесе уйлыйсың, менә бу хит дип уйлыйсың, тамашачы ничектер уртача формада. Шундыйрак Мисалларында бардыр. Андый җырлар бар, кайчандыр уйлыйсың, менә бу җыр була бит инде, мин аны уйлыйдым бер 3-4 ел тому назад, шундый уйлар килә иде, мен әйтәм, менә шул җыр булачак хит, 100%. Чыгарасың и все. Әлеге көнне уже җырларны мин алай чыгармыйм. Менә монысы хит була дип, монысы хит түгел. Ничек менә теге йөрәк ничек сизә? Шулай иҗат итәсең. Алайса, менә хәзер син сөйләгән вакытта башыма тагын бер сорау килде. Потенциаль тыңлаучыңның портреты нинди итеп күз алдына килеп баса? Мәктәп баласымы ул, студент кызлармы ул, әллә инде 55-тән 85 яшькә апалармы ул? Бер ел элек миннән ул сорауны сораган булсагыз, мин әйтер идем иң күбе яшь кызлар дип. Хәзер гастрольләр 80 үсенә концертлар бирдек. Хәзерге көнне мин әйтә алмыйм, чөнки балалар да бар кичрәк, яшь кызлар да бик күп, апалар да, ак яулыклы әбекәйләр дә килә, ирләр дә килә. Шуңа күрә аларны хатыннары яисә егетләре җитә дип киләдер. Мин инде хатыннардан, кызлардан сорыйм, мин әйтәм, җегет теге хатыннардан дип, җегетләрдән үзләреннән сорыйм, мин әйтәм, үз теге теләгезләр килдегезме? Яисә тартып алып килделәрме хатыннарыгыз, кызларыгызмы? Менә син ничек тоймыйсың, җырда синең өчен нәрсә беренчел? Менә беренче чиратта сүзләреме, музыкасымы, аранжировкасымы? Әгәр дә менә рәте буенча куйсаң, иң беренче монсы. Җырда минем уйламыйча барысы да теге ничек әйтергә мөһим. Чөнки берсе булса, икенчесе булмаса, ул килеп чыга алмый, матур булмый. Мин ишеткәнем бар шундый җырлар, кайсылары әйтик, чыгарылган бер артист белән, шулай ук икенче артист белән, әйтик, ул икенче артист
ул җырларны чыгарган чакта бераз аранжировкасын үзгәртә и җыр вообще бүтән чыга. Вообще бүтән чыга. Һәм ул хит була икенче кеше белән шулай бит. Бер нәрсәгә дә намек бирмим. Yaratam diyülerin, sayarıp gülülerin, İnlerime kanat kuya, siyen dibeytülerin. Yana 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 yüreğim, yana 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 yüreğim. Min bəxtli canım, min bəxtli canım, sin yanımda bulgaç kadirlim. Düşlerime giresin, şayarasın gülesin. Minim sana aşık bulunu, bilesin bir bilesin. Yana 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 yüreğim, yana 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 yüreğim. Min bəxtli canım, min bəxtli canım, sin yanımda bulgaç kadirlim. Yana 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 yüreğim, yana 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 yüreğim. Min bəxtli canım, min bəxtli canım, sin yanımda bulgaç kadirlim. Uylarını sizesin, barısında bilesin. İmmatur güllerden sinirgem, şibersin bir şibersin. Yana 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 yüreğim, yana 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 yüreğim. Min bəxtli canım, min bəxtli canım, sin yanımda bulgaç kadirlim. Yana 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 yüreğim, yana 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 yüreğim. Min bəxtli canım, min bəxtli canım, sin yanımda bulgaç kadirlim. Min bəxtli canım, min bəxtli canım, sin yanımda bulgaç kadirlim. Тапшыру барышында мин башында ук әйтеп киткән идем, ал җагында килеп керде дә, үзенең фанларын месен булдырды, һәм инде алга таба саладым. Ләкин бу алай ук җиңел генә булмаган дип әйтәсем килә. Марат, ничәнче елда чыктың зур сәхнәгә һәм инде менә яшь артистлар уйламасыннар өчен бер ел эчендә чыкты да, зур йолдыз булды да, без дә шулай эш ялабыз дип уйламасыннар өчен әйтеп китәле менә ничек башланды? Ничек барды бу процесс? Рина дөрес әйтәсең, теге андый фикерләрне мин дә ишеткәнем бар. Бер ел эчендә чыкты дип. Ансы синең белән килешәм дөрес түгел. Чөнки аңа тиклем зур көч куелган, зур хезмәт. Минем беренче чыгышым сәхнәгә 7 яшь ярымда иде. Безнең гаиләбез 7 яшь ярым. 3 яшь ярым. 3 яшь ярым. Безнең гаилә шундый, безнең гаиләбез иҗат белән бәйләнгән, ул безнең бабаебыздан килә. Бабай гомерлек баянчы булган, әти баянчы, абый баянчы, безнең апабыз шулай ук теге барыбызда җырчылар, алып баручылар, әти безнең теге гомер буе культурага бүтән тормышын бирде. Әни безнең укытучы, биология, химия, география, үзенең буш вакытларында ул безгә шигырьләр яза. Шулай ук иҗат белән дә шөгыльләнә. Мин
кішірек вақыттан ук мені тігі 3 yaşlarımda айттым бет, енді шығарып жібергендер еді, әлді ыры харифінде айта білмейдім. Сөйлей де білмейдім, нормально айттырып. Шундан нешегінде кішірек вақыттан ук енді мен хаманда музыка тыңлап өстім, баян тавыш тыңлап өстім, жыр тыңлап өстім. Шуңа күрә башкалайша була алмагандадыр инде. Миңа сураулар бирәләр, теге җырчы булмаган булсаң, артист булмаган булсаң, кем булыр идең? Мин белмим инде. Гармончы булган булыр идең инде сен. Менә бу зур сәхнәгә килү ничә яшьтә булды, ничәнче елда һәм менә шушы вакыт аралыгында никадәр авырлыклар күрергә туры килде бит әсе килә. Авылдан чыгып киткән идем, 16-17 яшьлек җегет. Мин килеп кердем апама, үземнең бер туган апама, Гөлнарыма, аның белән яшәдем. Ничәмә еллар, ул мине бик каты поддержал. Апа да, абый да, алар ул вакытта Мәскәүдә яшиләр иде инде. Мин институт культуры, Московский институт культурага урнаштым. Анда актерга укый башладым мин. Профессия буенча мин актер театры и кино. Шул арада мин рус эстрадасына да киргәләдем, әйтик, теге Яна Рудковскийның нейендә дә, агентствосында да булдым, төрле проектлар булды, кинода да төштем, сериалларда да төштем, мюзиклда да, зур мюзиклларда да катнаштым. Һәм 15-нче елда, хәтерләмим инде, 15-16 әни шалтырата. Марат улым ди, шундый конкурс, әйдә катнаш. Мен әйтәм, әни, теләгем юк. Дөрес, теләгем. Улым, әйдә минем өчен инде. Шул бер конкурс инде, әйдә. Мен инде ул конкурска ярар, мен әйтәм, әни сорагач инде ничек соң теге юк диәсең. Дөресен әйтәм, әзерләнмәдем дә мин ул конкурска. Килдем, флешканы бирдем, мен әйтәм, шул җыр, яме. Куйдым да и ничектер теге лауреат первой степени булдым инде. Җиңдең. Әйе, үземнең ниемдә теге категорияда, и шуннан ничектер бер җырны яздырдым. Бер җыр яздыргач, ничектер икенче җыр язылды. Аның арты минем дустым, бик якын дустым, Динар исемле. Ул миңа әйтә, Марат ди, җырларың матур ди. Шул дустым минем Динар исемле, ул мине поддержал, миңа булышты беренче альбомны яздырга. Беренче альбомда иде почти 10 җыр. Шул беренче альбомны 2017 елда яздыргач, кемнәр сине шулай яратыр дип әйтелә. Ул җыр минем әниемнең сүзләре, Рафия Яруллина сүзләре, Гөлназ Закирова кые. Шул җырга багышладык альбомны, һәм шул альбомнан бик успешный җырлар булды. Ул менә шул җыр кемнәр сине шулай яратыр һәм Гүзәлия кые, Гөлфия Шакирова сүзләре көтмә мине дигән җыр. И ничектер шул теге җырларны тамашачы тыңлап, мине белә башладылар, мине әкренләп чакыра башладылар, төрле концертларга, әйтик, эфирларга. Юк, дөресен әйтәм, беренче тапкыры килгән вакытларда Казанда, беләсем, мин үземне бераз некомфортно, әйтик, ощущал, чөнки кем бу, нинди артист вообще. Ничектер миңа карыйлар да иде, бүтән башкалыйча. Шулай инде, үзегез аңлыйсыз нәрсә икән. Типа син кем вообще? Шулай ра. Хәзер. Әле эстрадага килеп кергәчтә булгандыр шундый карашлар, әйеме теге өстән аска. Тагын берәү инде килгән. Тагын берәү. Бусы кая килеп чыкты инде. Бәлки, шуңа күрә ничектер бераз, некомфортнырак иде. Минем бар иде хыялым, минем бар иде целем, минем бар иде теге яраткан эшем, иҗатым. Шуңа күрә мин просто үземнең эшемне эшләдем. Хәзерге вакытта ничек комфортлымы сиңа? Ничек сине каршы алалар син Ничек үзеңне килгәндә? хис итәсең? Хәзерге вакытта бик әйбәт, Аллага шөкер. Теге О, кем килгән? Марат, кирәде. Юк, сизәмен, әйтмим, сизмимен дип. Чынлап та күбрәк тыңлаучылар күбәйде, теге концертларга күбрәк йөриләр. Но ничектер мине звезды теге мин андый дип үземне дитмимен. Ике көндә йолдыз булган кеше түгелсең. Мин Йылды шире ойныйсың алайса. Аллага шөкер, минем уйламыйча булмасты. Марат, ничек уйлыйсың үзең? Иң популяр сорау сиңа нинди булган? Менә без социаль челтәрдә тапшыруга кадәр сораштыру үткәрдек. Нинди сорауларны бирергә телисез дип көне төне язды безгә кызлар, алар карамадым сорауларны. Бу бик яхшы. Чөнки мин примерно аңлыйм нинди сораулар икән. Примерно ничек дип уйлыйсың? Нинди сораулар? Иң беренче чиратта. Иң беренчедән кызың бармы дип. Икенчедән якын, иә. Икенчедән Илмира Нагимова белән очрашасызмы? Аңа әле күчәбез, тукта башта. Нинди кызлар сиңа ошый?
Ни өчендер иң Менә бу иң популяр популяр сорау сорау, иә. сиңа озын чәчлеме, кыска чәчлеме, холкын инде тышкы кыяфәтеме, акыл фигылеме, кайсы ягына игътибар итәсең? Бик күп сораулар. Қазы кисе білсе, қазылы. Вообще, пәрәмәч пішіре білсе. Кызлар язып барасызмы сез? Yok енді вот ол сұрау дұрыс шынлап та хаман да іштем. Нендей қызлар сеңа ұшы? Мен ол матур қызлар ұшы мен. Көбі бізге андай сұрап ешілер, біз бет енді матур етіп жауап бере башlayбыз, әйме бізге ақыллы, инсафлы, иманлы қыздар ұшы. Марат ашына ашып, бізге матур қыздар ұшы. Нишік бар? Әлбәттә, нишік бар шулай дұрыс. Ничек яратмасыннар аны? Ничек бар шулай сели? Ол сұрауға келгенде мен однозначно аңа жауап бере алмаймын, чөнки нендей қыз болырға тиіш дейлер сенің, нендей қызлар ұшы, сенің яныңда нендей қызны көресің. Менің тұрмышымда шундай қыз болырға тиіш, чтобы мен ол кішіден туймадым, чтобы ол мені аңлай білді, чөнки мен теге ижад кішісі бит ол өзіңіз білесіз. Туфан абый Миңнуллинның менә шушы үзеңә иптәш сайлау, кызлар сайлау буенча аның бер китабында шундый сүзләр бар иде. Үзеңә пар сайлаганда, иптәшне, кызларны сайлаганда беренчедән төскә, биткә сиңа охшаш булырга тиеш дигән ул. Охшаш төскә, биткә. Акылы, фигыле сиңа килешле. Демәк, аның характеры сиңа охшаш түгел, ә сиңа ятышлы, бер-берегезгә килешле. Һәм 7 буын бабаларын білерге керек. Демек, аның нәсілін білерге керек. Теге бездә әйтәләр, бакма асылына, бак диләр бездә. Кара түгел, бездә нижгарларда, мишәрләрдә бак диләр. Теге машина багы да ул бак. Бездә кара димиләр, бездә бак диләр. Аня бак, как бы да. Бездә әйтәләр, бакма асылына, бак нәселенә, кара асылына, кара нәселенә диләр. Ансын килешәм. Biz Марат сиңа вәгъдә иттек, синең тамашачыларның сорауларын җиткергә алар чыннан да бихисап. Әмма без аларны берләштерергә тырыштык, менә берничәсенә башлыйбыз. Интеллигент сораулардан башлыйбыз, әйме. Ниндиләр генә юк шуны. Энҗе Садыкова исемле фанат дисәк тә ялгышмас язган, алга барга көч биргән 3 әйбер бөтен гаиләбез белән гашыйк дип тәстәп куйган. Алга барырга көч биргән 3 әйбер. Өстәп монда әйтергә була шундый ук сорау, дәвамы дип инде авыр вакытта нәрсә тәргиш булып тора, нәрсә рухландыра сине, илһамландыра. Әйдәгез бармакларны бүгеп санап барабыз. Әйдә. Иң беренчедән якын кешеләр. Бер булды. Икенчедән ярату, мәхәббәт, шулай якын кешеләреңә, иҗатка, тамашачыңа һәм мотивация бирәшәк, әйтик, төрле легендар кешеләрнең историялары. Авырлыкларга карамастан сыгылмыйча үз максатына туры баручы кешеләрне әйтәсең инде иннәр хакында. Китеп алга башлаган сорауга. Менә монда язганнар, без белмәгән Марат нинди ул. Тамашачы белмәгән Марат нинди. Кирәкме соң? Әйдәгез менә нинди дип беләбез Маратны. Мәсәлән, мин гади тамашачы күзлегеннән хәзер шуны әйтә алам, үзем дә Маратны җырларын тыңлаучы буларак. Марат өйләнмәгән, мәңге бөтен җир шарында кызларга гашыйк булган, буйдак, популяр җырчы, талант иясе. Менә шуннан тыш тагын нәрсә әйтә аласың, нәрсә сөя аласың бу сүзләргә? Җиткән. Мин чыннан да шундый шундый. Сез ничек эшләгәнсез? Нишкә күңелле. Нишкә күңелле, Һәм ихлас дип өстәр идем. Чөнки менә тапшыруга килгән кешеләрдән дә сизеп була, без андай әйберләрне сизәбез, ихласлык ул чыннан да сизелә. Һәм дуслар да экран артыннан сизәләрдер. Чираттагы тамашачыларны кызыксындырган сорау, артист булып китмәгән булсаң, башка нинди һөнәр ясый итеп күрер идең үзеңне? Гомер буе базарда казлык сата алыр идеңме дигәннәр. Ир кеше өчен 70 төрле һөнәрдә аз. Әйе, шуңа күрә белеп булмый. Мин аның турында уйлаганым да юк. Иң беренчедән мин актер. Минем ике направлением. Актер яисә җырчы. Актер булган булыр идем, бәлки, театрда. Бәлки әле без күрербез актерны да, кем белә. Бәлки әле теге киноларда төшеп булыр, кем белә. Монда да шундый сорау бар. Концертта җыелган казларны нишләтәсең дигәннәр Марат. Бу нинди казлар аңлатып кит әле, без белмибез монда. Тозлап куям мин ул казларны. Юк, казлар дигәннән Кызлар димәгән буга инде, казлар дигән. Казлардыр инде. Кызларны тузлап куя алмыйм бит инде. Казлар минем тормышымда Казлыктан соң икенче урында. Икенче, юк. Дөресен әйткәндә, шул казлар үй тулган бүгенге көнне, теге фатир тулган урын юк.
Мин яртысын җибәрдем авылга, яртысын теге балаларга, теге племянникларга өләштем. Әйтик, бер әйдә хәзер бер 7-8 бардыр. Қоян киттесің бұл, не үшін сеңа, нишләп бізге келмейлер бұл қазларына, Рина? Бір концертта, yok, менің алгыларым деген клипта бір тігі живой қаз, кімдеріңіз қарады, 15 минутлық клип, алгыларым. Шунда тігі бір главный героиня, ол тігі шын живой қаз. Ол ауылда да, Мәскәуге де айланып келді. Қарағыз, қарамағыз болсаңыз. Бәлки шуннан кеткендір ол. Бір концертта бүләк еттілер шул қазны. Мен аны интернет шілтәріне қойдым да, мен айтам, қарағыз, қаз бүләк еттілер. Нық сүйінгені көргеш, сені қазір сүйіндіресілері келейді. Кетті, нешегәлі, бір қаз, 2 қаз. Мен қызым кетті. Бір вақытта шығардылар 2 метрлық. Біз Сібір яқларында орын жоқ машинада. Мен шул қазның үстінде атланып жүрдім. Отырып. Мен айтам, бұның біле қазанға да қайтып болады. Қалдырып болмай бетіңді шында. Жігіттермен күләбіз енді не. Мен айтам, яратығы шул плюшевыларны кетірелер. Мен айтам, кетірселер еді, қоқлаған қаз. Ризық, мен айтам, пішкен мұ болсын, может, бәлки виоленный. Шуны айттым, пожалуйста, кетіре башладар, нешеге виоленныйлар кетті, нешеге әлі варенныйлар, замороженныйлар. Қоқлаған, пішкен, тұзлаған, түрлі формалар. Ең көбісі қазіргі күнді мен кетірелер қазлар, то есть сладкий. Қазлар һәм әлі ит китерә башлары, чөнки кызык өчен генә әйттем шулай ук. Алайса иде, менә хәзер инде яңа тенденция кертәбез. Нәрсә китерүләрен телисең хәзерге вакытта? Казлардан, казлыктан, туйып киттем дисең, баллыдан нәрсә китерсеннәр әйт. Просто концертка китсеннәр и все. Әйбәт кенә. Күбрәк. Özgərbiz şulay kirəkligində bilibbiz Lakin seyu yaşı uçanda Yazlar sayın yaşarıb dalında Yırağayma minden yırağayma Yüreğimdə zinhar birlə duyma İn qaderli sigan yarın bulub Sin o sin xaman minem uytar Yırağayma minden yırağayma Yüreğimdə zinhar birlə duyma İn qaderli sigan yarın bulub Sin o sin
Аудио Казан тауыш яздыру студиясы. Хәзер менә иң популяр сорауларның берсенә вакыт килеп җиткән. Ничек уйлыйсың нинди? Шулмы? Кайчан өйләнәсеңгә якын инде бу? Шул Иң популяр сериялар. сораулар рәтеннән Эльмира Нагимова белән дуэтыгыз мөнәсәбәтләрегез турында хәтта шундый язган кешеләр дә бар. Кайчан туйгыз була дип язганнар хәтта. Кайчан никахыгыз була? Анда төрле формада язганнар. Кайчан никах булады? Нинди мөнәсәбәтләрегез бу? Никах дигәннән, кстати, вообще әйбәт идея булачак. Эльмирага кирәк шалтыратып әйтергә, хәзер тапшырып беткәч, бер клип төшерсәк никах белән, Эльмира белән. Вообще шәп була иде. Син серләрне ачма инде. Бу клип кына бассың. Клип димен бит инде, клип. Клип. Эльмира иң Мөнәсәбәтләрегез беренчедән, хакында. Эльмира турында бик күп сөйләргә була, чөнки Эльмира иң беренчедән бик талантлы. Бик сәләтле кыз чынында. Әйе. Матур, шибәр. Аның җырлавы, теге, ничек әйтергә, исполнениесе, аның башкаруы, әйе, вообще сүз юк. Сүз юк. Шуңа күрә ике хиты миндә аның. Бездә берсе безнеке, соңгы бию. Син җырларның авторы да әле, шулай бит? Әйе. Соңгы бию һәм минем серем. Шушы ике хиткына бәйлиме сезне дип сорыйм. Тамашачылар исеменнән. Без бик якын иҗатташ дуслар. Менә. Популяр сорауларны сиңа бирдек, шуңа карамастан чынында бик җитди, бик кызыклы сораулар җитәрлек анда. Мәсәлән, язылган сезнең шәхсегез формулашуда нинди кеше зур роль уйнады? Сез аңа рәхмәтлеме диелгән? Күп идеме мондый кешеләр? Андый кешеләр тормыш барышында булды һәм бүгенге көнне дә бар. Иң беренчедән ул минем якын кешеләрем. Минем гаиләм, минем дусларым. Мин аларга зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Иң беренчедән минем гаиләмә. Мине гаиләм һаман да минем юлымда иҗат башлаган вакытта да мине һаман да алар поддерживать итте. Бүгенге көнне дә һаман да поддерживать. Авылда яшәгән вакытта әти белән әни җыр яратырга өйрәттеләр. Иҗатны яратырга өйрәттеләр. Үзеңнең туган телеңне яратырга өйрәттеләр. Бу кайсы авыл турында сүз бара? Туган ягыңны Актук исемле авылда туып үстем мин. Кичерәк кенә авыл, минем туган авылым. Аннары Мәскәүгә килгәч, минем апам Гүлнара үзенең ягына алды. Шулай ук минем абыем Ринат, ул да үзенең гаиләсе белән бүгенге көнне дә ул минем бик якын кешем. Әйе, мин бүгенге көнне ул булмаса үзем дә аңламыйм нәрсә булыр иде. Абыем белән бер төркемдә эшләүнең плюслары гына бармы? Әллә инде авыр очракларда килеп тугалыймы һәм инде ничек бер-беребезне рәҗитмичә эшләргә бу очракта? Абый дигәннән безнең беләсезме ничек? Эштә без кайчан эшлибез? Эш ул эш. Ул эш, әйе. Эш беткәч ул минем абыем. Аның белән ничектер бер фикердә без бер нидән ничектер теге направлениедә. Шуңа күрә Аллага шөкер, күзләр тимәсен, бүгенге көнне без аның белән бик әйбәт нитәбез. Бик әйбәт эшне алып барабыз һәм безнең арабызда теге була төрле көннәр теге кайсы сорауда килешмибез, но Аллага шөкер Иҗади бәхәс кенә бит әле, иҗади бәхәс. Үзара мөнәсәбәтләр яхшы булса, әйе, чөнки безне шулай әти белән әни тәрбияләгән дип уйлыйм. Абыйны абый дип белергә, апаны апа дип белергә, кешене кеше дип белергә. Шуңа күрә бүгенге көнне без Әйтәбез, менә гаилә турында сөйләшә башлаганбыз икән, бераздан балачакка да кайтып килик. Балачактан истә калган берәр күңелле мизгел бармы тормышыңда? Менә исеңә төшәсендә һәм рәхәтләнеп елмаеп куясың. Исеңә төшәсендә кайфләр күтәрелеп китә. Бармы шундый хатирәләр? Беренче сыйныфка барганда шундый матур көн иде. Иртән уяндым. Теге әти, әни, абый, апа беренче сыйныфка иң кечкенәләрне узаталар инде, шулай әйтик. 1 сентябрь, теге первый звонок, бик исемдә, теге матур гына әни киендерде үземне, әти чәчемне тарады, чыгып киттек. Теге классный руководитель, укытучы, теге яңа ниләр, яңа дуслар, танышлар, классташлар, барысы да әйбәт. Кич җиткәч, абый, апа, әти, әни, алар кайтып киттеләр, дусларга
той бәйрәм, тойга. Мине әби белән калдырдылар, әбекәй белән. Әйе. Мин шул әбекәйгә мин әйтәм, мин киттем бераз. Дусларга уйнап алыйк, әйтик дә там урам буенда инде бераз прогулка. Теге балалар бит инде беренче класста 7 яшь. Нәрсәдер уйныйбыз. И бер вакытта Тимур белән теге газовый труба бар бит. Газовый труба кырыгында әйләнә башладык. И әйләнәбез теге куллар белән тотынышканбыз. Әйләнәбез. Тимур әйтә: "Әйдә кулларны җибәр һәм теге сугыша башлыйбыз" ди. Мен әйтәм: "Әйдә". Кулларны җибәрдек тә сугыша башладык та, и мин җыгылдым. Җыгылдым шулай что кулымны сындырдым. Әйе. Акырам чыкты, бөтен авыл уянды минем акырганыма. Тавыш яхшы инде. Әйе. Шул вакытта ачылып калган Жылыйм, Тимур әйтә: "Җылама, брат, җылама, пожалуйста, җылама" ди. Ул әле үзе өчен курка. Теге ул бит минем өстемә җыгылды. Әйе. Ул сындырган. Ул әле кайтып барабыз, елга аша үтәбез инде. Миңа әйтә ни. Аның әле уенчыклары бар иде, теге черепашки ниндзя. Миңа инде ныгышы иде шул уенчыклар. Бүләк итәм диме? Миңа әйтә: "Достым, җылама. Бер генә үтенечем, бөтен черепашкаларымны бирәм ди сиңа ди. Только җылама, пожалуйста" ди. Әле мин килдем дә, бу тиз генә өенә керде дә ятты. Әбекәй килде, мине алып Тимурның йортына, чөнки ничектер больницага итәргә кирәк бит. Тимурның әтисе Вайз абый Билалов илтеп куйды больницага. Тимур әйтә: "Мин ди сине ишетәмдер, күрдемдер", әйтәм ди: "Миңа походу все хәзер". Ләгәшәк инде. Кирдем дә одеялосына кирип яттым ди. Дигә теге юрганны ябынып инде. Һәм больницага илттеләр, перелом, әти кайтты, әни кайтты инде белделәр инде теге. Әни җылый, мине инде ничеге операция теге наркоз инде. Аннары 3 ай мыдыр Нижний Новгород дигән шәһәрдә больницада мин жаттым шул белән, шул кул белән. 3 ай. Әйе, 3 ай. Әле Тимур әйтә: Онытылмаслык беренче сентябрь. Кайткач ди минем белән ничектер даже сөйләшмәдек. Теге черепашки ниндзяларны син үзең ала алдыңмы? Миңа шул мөһим. Иң мөһиме шулай. Ул уенчыклар миңа да бик ныгышыйлар. По-моему, бирмәде. Үзеңдә иң яратмаган гадәтең дигән сорау биргәннәр, җавап бир әле кыскача гына. Нинди гадәтеңне яратмыйсың үзеңдә? Нинди гадәтеңне үзгәртер идең? Нинди гадәтеңнән кулак кагарга әзерсең бүгенге көндә? Вакытында ята алмыйм, вакытында тора алмыйм. Бу күп кенә иҗат әһелләренә миңа калса хас әйбер. Кызлар җибәргән сорауларның берсе, шулай ук уйландыра торган сорау: әгәр сезгә 3 көн генә гомерегез калган белсәгез, аны ничек уздырыр идегез? Шундый фәлсәфи сорау. Кичкә кадәр тасвирлар ул көнне, әгәр дә Шундый. Алла саласын әлбәттә. Әйбәт сорау. Тормыш, мин аны иң беренче аны беләсем килмәс иде. Теге 3 көн калды дип сиңа. Нидә булса банкны, наверное, басып. Кайда булса. Мальдивага чыгып бөтен гаиләм. Белмим дә, Күңелеңгә лизеп синең. Җавап та бирәсем килми, белмим. Үзем дә беләм нишләгән. Бергә язмасын шулай бит. Бергә язмасын, Марат, син инде бик яшь һәм өйләнмәгән, һәм шул вакытта барбар башында өйләнү турында сораулар булмый калмыйдыр, әйеме? Башка кешеләрне кызгындыргач, син дә бу турыда уйланасыңдыр дип әйтәсем килә. Мәсәлән, мин шәхсән өйләнмәгән егет буларак, мин өйләнүдән курыкмыйм, мин куркам фотосессиядан туйдагы һәм беренче талгын биюдән куркам, әйеме? Син өйләнмәгән, да? Мин дә өйләнмәгән, бер татлы да ялышкана да. Әйтәләр, дөресәгә әйтмә, бер интерактив ясадык синең өчен. Мәсәлән, килер бер көн син үзеңнең сөйгән ярыңа тәкъдим ясаячаксың. Мин сиңа менә шушы кагаз кисәкчекләрендә сүзләр күрсәтеп барам. Үзеңнең хикәяңдә, шушы тәкъдимендә син шушы сүзләрне кыстырга тиеш булачаксың. Әзерме син, Марат? Мәсәлән, менә шушы сүздән башларбыз да, әйеме? Син сөйләрсең, мин алга таба инде яңа сүзләреңне куша барам. Әйе, куша барга тиеш. Әйдә. Җаныкаем, бүген шундый көн, шундый матур, синең кебек. Минем сиңа әйтергә сүзем бар. Мин сине яратам.
шул кадәр яратам. Бүтін көктәге йолдызларны сиңа бүләк итәр идем. Һәм бүтін серләремне синең өчен ачар идем. Минем сирем дигән җыр ул синең турында. Әйе. Балалар, синең белән зур гаилә корасы бар иде. Корырга телим 7-8 бала, Алла бирсен. Һәм әйбәт кенә безнең туебызны авылда үткәрәчәкбез. Авылда, минем туган авылымда, минем хыялым. Һәм без синең белән бер матур гына өр-яңа москвичка утырып, китәр идек, ничек әйтә, свадебный путешествиега. Яныбызда күп кызлар, казлар алып, тәмләп кенә, утырып, Дубайга Ышар дип, ничек әйтергә, хыялланырбыз һәм бәлки барып та килдербез. Күп кенә акча эшләргә язсын, сиңа да, миңа да. Һәм шундый зур бүләк ул мин синдә һәм син миндә. Хәзерге вакытта төнен үзең беләсен, сүзләр күп кирәкми. Һәм кабыз Винарис егетнең җырын һәм без синең белән кочакланышып бергә ял итәбез. Ипотека инде жабылыр, Алла бирсә. Әтиң жабар ипотеканы. Һәм мин сине һаман да күргәч, ничектер бәхетемнән чылайсым килә. Картлык көннәрендә күрергә язсын бергә. Картлык бәрәңге үстерүдә шулай ук, барысында бергә инде, һәм син мине яратмыйсың дисәң, мин аңлармын. Чөнки син миңа алай әйтмәссең, мин беләм, син мине яратасың. Булды бу. Еске әзерләнеп килгән бит. Миңа калса, аның күп тапкырлар мондай ишакка эләгеп, нәкъ менә шушы сүзләрне кемгәдер әйткәне бар шикелле тоелды миңа. Искиткеч, минемчә, кызлар суламый, тыңлап утырдылар. Хәзер инде шушы телевизор янына шушы үзләренең телефоннарына шушы чыгарылышны төшереп, үзләренең социаль челтәрләренә куеп, астына Марат Яруллин миңа тәкъдим ясады дип язып куячаклар. Марат, син әле теге уеннар бетте дә, хәзер тынычланып чәй эчеп утырып була дип уйлыйсың икән, ялгышасың. Безнең сорауларыбыз бар. Бу рубриканы без бик яратабыз. Без аны блиц дип атыйбыз. Кыска сораулар, уйламыйча син дөресен генә безгә бәрәсең. Тиз генә. Тиз генә. Әзерме син, Марат? Әзер. Киттек. 1, 2, 3. Яраткан түсең. Кызыл. Чәчәгең. Роза. Сине билгеләүче төп бер сыйфат, яхшы сыйфат. Тырышлык. Тырышлык әйбәт. Искәре сыйфат. Андыйлар юк. Андый кешеләрдә бар икән. Тыйнак. Кешеләрдә нинди сыйфатны югары бәялисең? Ир-атларда, мәсәлән. Иң беренчедән тырышлык, икенчедән ир кеше үз сүзендә торырга тиеш. Хатын-кызларда? Ярата белә. Әйбәт. Җөмләне дәвам ит. Бәхетле көн ул Марат Яруллинның җырын кабызгач. Яхшы. Бәхетсез көн ул. Марат Яруллинның җырын кабызмагач. Яраткан 3 китапны утрауга алу мөмкинлеге булса, бу нинди китаплар булыр иде? Кемнең китаплары? Бәлки фильмнар? Фильмнар Любовь и голуби. Форест Гамп. Олдбой. бик шәхесләр арасында кем белән очрашырга теләр идең? Майкл Джексон. Синең өчен каһарман ул? Әти белән. Әйбәт. Нәрсәне җинең сөйми? Нирваңа ярамый. Алдауны. Яраткан тормыш девизың.
алға қара, артқа бұрылма, һәм әйбәт настроениеда үзеңнең эшеңне яратып, алға барырга тырыш. Яхшы. Әгәр шит җирдә, шит илдә, шит планета, галактикада күз алдына китер, әлегә менә шулай күз алдына китер. Татарлыгны билгеләүче, моңны җиткерүче барлык җырлар арасында, менә бүтән татар җырлары арасыннан бер генә татар җырын башкару мөмкинлеге булса, ул нинди җыр булыр иде икән? Туган тел. Яхшы. Афәрин. Мин дә алкышлыйм бу урында. Шуң күңелләр рәхмәт әйтәсек. Әйбәт, рәхмәт сезгә, рәхмәт. Инде әйдәл бераз хыялланып алыйк. Менә күзеңне йом, Марат. Һәм күз алдыңа китер. 20 елдан соң, Марат. Ул нинди? Без синең белән очраштык. Нәрсәләр үзгәрде? Үзеңне һәм тормышыңны тасвирлала. 20 елдан Марат, ул минем уйлавымча өйләнгәндер инде. 2-3 баласы, бер этте һәм бер мәчесе, үзенең йорты, зур гына матур гаиләсе, янында туганнары, бер морозильник казылык. Монча Тәк иҗатны күзлибез хәзер иҗатка килгәндә яраткан тамашачы, яраткан популяр артист һәм бәхетле кеше. Менә. Көтелмәгән җавап булды бу. Мин дөресен әйткәндә 20 елдан дигәч, иҗаты турында сөйләр дип уйладым Маратны. Ә ул гаилә турында сөйли. Нинди гаилә кешесе икән? Мин әйтәм, хәзер әйтер инде, Нью-Йорктан гастрольләрдән әле генә кайтып кирдем. 30 елдан. 30 ел, әйбәт. Бик зур рәхмәт ихласлыгың өчен, Марат. Вакыт табып килүеңә һәм сиңа киләчәктә дә без ак юл телибез, барлык хыялларың тормышка ашсын. Амин. Һәм инде буласы концертларда әлбәттә уңышлар гына юлдаш булсын. Менә шушындый җылы әңгәмәләр артында очрашырга язсын кабаттан. Рәхмәт. Сезнең белән тамашачылар сау буллашабыз. Киләсе атнада шушы ук урында, шушы ук вакытта очрашырбыз. Сезнең белән без идек. Ринат Галәскәр. Венера Аитова, сау булыгыз. Исән сау булыгыз.